Бабай килгән сагынып, ак чикмәнен ябынып. Рәмия, бу кайсы ел фасылы? Бу актың кыш. Дөрес, Рәмия. Ниһаять, без көтеп алган кар да яуды. Туйганчы спорт уеннарын уйный алачакбыз. Кем минем белән тимер аякта шуа? Соник, син кайчан шулай оста итеп шуарга өйрәндең? Тимер аякта шу түгел, мин боз өстендә дә басып тора алмыйм әле. Аюкаш, әлбәттә, боз өстенә беренче чыгу белән җиңел генә шуып китеп булмый. Тайып китеп, бозга барып төшкән чаклар да күп булды. Мин дә сугалакка берничә тапкыр барганнан соң гына шуарга өйрәндем. Миңа чаңгы шу күбрәк ошый. Әйдәгез минем белән. Аюкаш, без бүген чаңгыларыбызны алып чыкмаган идек шул. Кышның матурлыгына сыкланып, рәхәтләнеп чаңгы шу бик күңелле. Дуслар, без тауга киттек. Чана чаңгыда шуарга. Көтеп алдык кышны. Уйнап, көлеп, саф һавада байытык без саулыкны. Мине дә көтегез. Таудан чана шуарга мин бик яратам. Әйдә, Соник, йөгер безнең арттан.